TV. Исәм Алсу, сені студиябызда сәламлауыма бик шатмын. Яңа елның тәүге съемочный көне. Һәм сине мин тәбрикләп китәсем килә яңа ел белән. Бу ел сезнең өчен, сезнең гаиләгез өчен, сезнең дуэтыгыз өчен бик уңышлы ел булсын. Рәхмәт, Исәм Зоя. Мин дә бик шатмын шушы студияда булуыма. Әйе, амин. Үткән еллар шатлыклы да, әзеррәк инде авырлыклар белән дә үтеп китте. Ләкин шулай матур тамамлансын иде инде. Түгәрәкләп әйткәндә. Инде беренче сорауым әлбәттә Азатның әнисе турында булачак. Аның бүгенге көндә хәлләре ничек? Кайнанам хәзерге көндә бик яхшы, без көткәнгә караганда да яхшырак нәтиҗәләр китерде. Кайнанам бер ел, ул бит инде 2013 елдан бирле авырый. Мин әле хәтерлим, без инәнинең авыруын белгән вакытта мин икенче балага корсаклы идем. Больницага барып йөргән вакытлар, ашаулар илтә идек инде. Шул еллардан бирле инде ул авырып, химиялар алды, аннан соң инде химиялар алгач инде аның хәле яхшырды. Һәм соңгы елданың температурасы еш күтәрелә башлады да. Инде бик нык азапланды. Һәм әйтәсем килә, шул ел азагында инде безнең инде аның балалар белән аны башта әле без Израильгә алып бардык тикшеренергә инде. Үзе безнең врачлардан соң инде Израильгә алып барып, анда бер айга якын торып кайтты, тикшерделәр, диагнозын әйттеләр. Һәм инде шул декабрь айында без инде аны Төркиягә җибәрдек. Безнең инде Төркиягә барга мөмкинлек тә булмас иде. Тамашачылар, халык бик нык ярдәм итте. Һәм менә Төркия врачлары канында инде аның инфекция таптылар. Шул инфекцияны лечить иткәннән соң әнинең температурасы төште. Һәм хәзерге вакытта аның шушы 3 этаптан тора инде. Беренчесе аны операциягә әзерләү. Икенче этап инде донорлар табып, донорның канын алыштырып кую була инде бит. Һәм өченчесе восстановление, тернәкләнү булачак. Хәзерге вакытта беренче этабын үтте. Һәм температуралары төшкәч, инде аны әлегә менә кичә генә инде кайтардылар авылга, кире Россиягә кайтарып җибәрделәр. Донор тапканчы дип кайтып торыгыз дип, аннан соң инде донорны көтеп ятуда ул кыйммәткә төшә. Мин инде үземә кайтып торам дип, менә әлеге вакытта кайтты. Сез дәвалау өчен 10 миллион сум җыйдыгыз. 10 миллион сумга шушы 3 этапта керәмесең? Әйе. Без инде аны кисәкләй алган кадәр алып та булмас иде берничек тә. Аны безгә 3кә бүлеп түләргә рөхсәт биргәч, инде безнең беренчедән без инде 4 миллион кешедән алып тордык бурычка инде. Аннан соң 2 миллион 200 шушы халыктан килгән акча булды ярдәм инде. Һәм калганы үзе безнеке. Беренче акчалар булышка инде алар киттеләр. Әнигез бүгенге көн авылда, аның янында табиблармы? Яисә үзегез генә? Аның янында һәр вакытта да кешеләр я Азатның апасы карап тора инде, я килендәшем, я без кайтып инде шулай карашып аның янында торга тырышабыз. Ул үзе мин әле киткәндә сөенеп тә калдым аның узатырга барган көндә инде ул үзе мунчалар кереп, үзе шул стәл янына утырып, ашап, без белән сөйләшеп, аралашып киткәч, мин әйтәм, хәле яхшы, Аллага шөкер, үз аягында йөреп тора дип инде. Һәм минем әйтәсем килә, минем кайнана кебек, минем әни кебек андай көчле рухлы кеше әле минем күргәнем юк. Берәү булса инде 2013 елдан бирле инде мөгаен аны кадәр авыртмаганда булыр. Ләкин аны шундай, менә мин аякка басам, мин барбер җиңәм бу авыруны дип, менә шулай шушы көнгә кадәр әле Аллага шөкер тора. Аллага шөкер. Акча җыйганны сез аңа әйтмәгән идегез тәүге мәлдә, чөнки ул каршы булыр дип.
анары білдімі соңы? Дұрысын еткенде, менә шушы Израильдан кайткач инде алар сентябрь айында булдылар. Август-сентябрь айларында инде көз көне кыз Роза апа белән барып кайтканнан соң инде без аның хәлен белергә килдек тә инде. Шул вакытта минем күзләремә карап, минем авыруны җиңәсе килә, Алсу дип миңа әйтә инде. Син интернетта бу турыда яза алмассыңмы дип әйтте. Үзләренә шулай тутырып караган хәлдә истә. Ләкин без инде ничә еллар буе авырта бит инде, без авыртса да без бит инде аңа матди ярдәм күрсәтеп яшәдек. Үзебез алып бардык һәр вакытта да, кешегә дә аны сөйләп бирмәдек ул турыда. Мин инде Азатка бу турыда әйткәч, әни шулай дип әйтә дип инде. Азат әйтте, әле үзебез тартабыз, беркемдән дә берәй-бердә сорамыйбыз, үзебез тартабыз дип әйтте инде. Чөнки без кредитлар да алдык, инде бурычка да алдык, шулай. Әни инде шулай сораса да куймый тордык бер кайда. Но инде декабрь айында инде әни үзе уже балалар миңа ярдәм итегез. Минем уйлагандыр инде ул бит кайнана безнең директор булып эшләгән кеше, күпме кешегә белем биргән кеше, тәрбия биргән кеше. Бу якларында бәлки уйлагандыр инде. Үзе әйткәч инде миңа ярдәм итегез дип үзе шулай сорагач, үзегездән тартып алып бетерә алмассыз, миңа бик нык ярдәм кирәк дип әйткәч, инде безнең шунап торып, үзебездән генә күтәреп бетерә алмаячакны аңлап инде менә шулай туры килде. Ул аны белә. Ләкин ул күпме суммалар икәнен ансы белми. Израильда дәвалау күпкә кыйммәтрәк чыкты инде. Израильда анализлар тапшыру бик кыйммәт. Бик кыйммәтле ил. Анда сөйләгәннәрдән без инде бик шаккатып утырдык. Анда ипиләр дә 200 сумнан артык тора. Менә шундый кыйммәт инде. Алар инде анда шушы анализлар әзер булганы көтеп ятканда бик ката инде экономить итеп, Роза апа белән инде шулай үзебезнең ризыкларны сагынып яшәделәр. Төркия табиблары белән уртак телне ничек таптылар? Төркия табиблары, без инде анда диагноз булгач, төрле җирләргә җибәрелде. Һәм инде Төркия табиблары без сезне алабыз, килегез дип шулай ышанып яткач, анда инде арадашчылар бар. Үзебезнең дә тел бит инде охшаш. Аннан соң безнең монда Казаннан да ярдәм итүчеләребез булды. Шул кешеләр ярдәмендә инде без алар белән сезгә чыгып, алар без бик тиз арада кителде. Яни Хәйрия һаман дәвам итә инде аңламыйча. Юк, Хәйрия туктатылды. Кирәкле сумма булды, җитте. Азат инде әйтте, калганын үзебез тартып бетерәбез, чөнки безгә дөресен әйткәндә уңайсыз да. Шундый вакытлар булды. Яни Төркиягә заткач инде мин хәтта кибетләргә керә алмыйча йөрдем бер ара. Чөнки кемдер аңлый, кемдер аңламый. Кибеткә керәбез балалар белән. Балалар инде йөгереп баралар да, бу әйбергә барып ябышалар. Аннан икенче җиргә барып ябышалар. Әйтәм, балалар тимәгез, берәй-бердә алмыйбыз. Әбигезгә кирәк дип аңлаткач, яра аңладык дип инде дәвам итәләр. Алдырмадым инде берәй-бердә. Хәтта шу торговый комплексларга кергәч, керәйдем дә кирешеп китәм. Чөнки кешеләр таный. Аннан соң инде үзебезнең танышлар, якын кешеләр аңлаткач инде, зур кешеләр аңлаткач, безне якын күрә торган аңлатканнан соң инде алай ярамый. Сез бит инде яшәргә тиеш, ашарга тиеш, алай әйберләр алмыйча кибеттән киреп чыгып йөрмәгез, кирәк булса үзебез ярдәм итәбез дип әйткәч инде мин инде кибеткә кичкенәрәк кибетләргә кереп сөт алганда да әйтәм бит, сөт ипи алам, башка әйбер алырга тинчектер кулым бармый, хәтта теге без бит көн сайын эшләп торабыз, акчабыз безнең бар. Ләкин теге халык дан ярдәм сорагач ничектер кул бармады, хайран. Аннан соң инде әкренләп кенә балаларда лишний әйберләр сорамыйлар.
Хәзер яңа ел чорында бик күп әйберләр бирделәр. Шулар белән тукланып, шуларны ашап, юманып, әзрәк басылдылар инде. Балачага бит шундый кибеткә керә дә, моны аласы килә, тегене аласы килә, ни ярыймы ди, онытылып китәләр әбисләрнең Төркиядә булган. Безнең инде тапшырулар вакытында менә ТМТВ-дагы яңа ел тапшыруларын төшергән вакытта да ул бит инде ноябрь башында ук төшерелә бит. 2 елдан аны әзерләп, тулысынча әзерләйләр. Шул вакытта инде безгә инде шундый сценарий буенча да итәргә туры килде. Ял итәргә без инде барабыз дип әйтергә тиеш идек сценарий буенча аны әйттек тә инде. Тапшыру чыкты декабрь ахырында халыкның инде сорау туды. Бик нәктәге аңлашылмаучанлыклар да булып алды. Халык белән ничек инде сез ял итәргә китәсез, үзегез анда үзегез нигезгә акча җыясыз дип инде тамашачы бит уйлый, менә бүген төшерелде дә бүген күрсәтелә дип. Алар аңламый аны ничә елдан әзерләнгәнен. Монда инде ял турында сездә барга мөмкин түгел. Чөнки бүтән җыйган әйберләрне, бүтән җыйган халыкның ярдәмен без инде тулысынча әнинең счетына итеп салып бардык тигенә кадәр. Хәтта минем үземә дусларым, якыннарым инде Азатның мине белмәүчеләр инде миңа салалар да акчаны инде. Мин әйтәм, мин аны шунда Азатка җибәрә торган әйтәм, үземнән тота торган акчалар белән бузалып, кушылып китмәсен дип. Шул кадәр әйтә, сезгә бирим әлсәр, юк, мен әйтәм, миңа бер тиен акча бирмәгез, бирегез Азатка бирегез дип инде шунда үзем курыктым да, хәтта тигененә ялгыш кырып китүеннән дип әйтәсем килә. Вот, менә шундай концерт вакытларында пенсионер апаларын килә инде, шуларны тотып уңайсыз, бик уңайсыз. Безнең иң зур хыялыбыз Азат белән икебезнең бик зур хыялыбыз. Менә шушы Алла бирсә инде әнинең барда яхшы булып, шушы әнинең җыелган халыктан җыелган акчасын халык риза булса инде авыру балаларга, берничә авыру балага бүлеп бирер идек. Безнең бик зур хыялыбыз шул. Чөнки biz аны Алла бирсә эшләп, көн-төн эшлибез бит инде, эшләп без аны күтәрә алырбыз дип уйлыйм. Менә шундый хыял. Менә бернигә карамастан Азат та сине һәр вакыт елмаеп торасыз. Яшьләр аша елмаясыз. Сез дә көчле рухлы дип әйтергә мөмкин. Дөресен әйткәндә, безнең Азат ул сәхнәгә чыкса, бүтән авырлыклар унда. Менә хәтта әнинең шушы авыр вакытларында, бик авыр вакытлары без инде гастроль вакытларына туры килде. Шул вакытта да ул менә мин аны читтән генә инде күзәтеп торам, сәхнәгә чыккач бүтән әйберне оныта. Хәтта кеше аптырап та карый торгандыр. Ничек бу үзенең шундый эчендә хәсрәте булып, шулай сикереп биеп йөри дип тә уйлаганнардыр. Ләкин ул шундый кеше менә үзенең хезмәтен шул кадәр ярата. Biz сынап торып, икебез дә инде менә концерт 2 сәгать ярым бара бит инде. Шул вакытта без менә бүтән борчуларны, бүтән проблемаларны, бүтән әйберне читтәге әйберне онытып, шул бирелеп эшлибез. Хәтта әйтәм, бит сынап торып кешегә бераз гына шикле дә кебек тоела торгандыр. Бик рәхмәтле Барс Медиа компаниясына нәкъ шушы авыр вакытка ук инде безнең Азатның Алтын Барс алган чорына туры килде. Ул аның шушы теге авыр вакытында кайфын күтәреп инде рухын арттырды дип әйтәсем килә. Менә теге бер әйбердә юкка гына барга килгәннән түгел, бүтән әйбернең юлы бар икән. Аллаһ Тәгалә бүтән әйбергә юлны күрсәтә. Менә шушы компаниядә эшләүчеләргә дә мин инде алар аны бу бит инде барыбер алдан билгеле иде, бит көнендә генә билгеле булмый. Әнинең дә шушы хәле булып чыгуы билгеле түгел иде ул вакытта. Шул җитәкчеләрнең күрә белеп, бәяле белеп, шулай чакыруларына, фестивальдә катнаштыруларына без бик зур рәхмәтле, бик шиксез рәхмәтле Барс Медиа компаниясына. Чөнки ул сынап торып, тагын да теге, хәзер инде җырлап булмас инде, шу кадәр мөмкинлек юк бит инде дип уйлап йөргән мезгилдә алар безгә юк дип юл ачып җибәрделәр. Төркиягә кабаттан китү әлегә билгеле түгел инде.
Без әлегә донор көтәбез. Бүтін банклардан донорлар ізлелер. Бүтін ил бойынша? Бүтін ил бойынша 90% туры келерге тиеш. Әненің өзіне енді шоң көре әліге күтәбіз. Ләкин енді бізге айтып жіберділер. Бірненде инфекция кірге тиеш түгіл, бірненде әйберлер болырға тиеш түгіл, ауырырға тиеш түгіл, хәтті салқын тепті. Шоң көре аны қазір изолер етебіз. Әмі аның білен барды яқшы, шындай ризықлар ашы, все нормально? Әне енді әлбәтті бүтін ризық ашай алмай, ләкин ол файдалы ризықларына әлбәтті ашай. Ашарға тырыша, өзі біздің ризықларын бик нықсағына, Түркияда бар бір екінші түрлерек бетінде шалтыртқан сән еті, өзі біздегі бәрәңгілеріне сағындым деп, иттілеріне сағындым деп, өзі біз шау-шауын сағындым деп бекел айтып тұратырған еді. Азатның шылай көңілі түшкенде кейфі болмағанда сенің көңілі нешік көрдің? Нешік көресің? Кейфі түшкен вақытларда бек ауыр болды. Аны өзіңіне білемінде. Нешлерге алын кейфі түшкеш мен кетеді. Балаларға енді бір шымаса құшайым теге шатлықлы ебірлеріңін әйтірге тырышайдым. Өзім негативні көбірек ешіттім. Чөнки түрлі кішілер бар, біздің бүтін кішіде не түгіл, сені біле пикірдәш түгіл, қой бір кішілер ұңлап бітірмейлерді бәлкі ситуацияны енді негатив әйтушілер болды. Мен өзім көбірек ешіттім, хәтта өзім шонда басып тұрып та ешітіп тұрдым енді. Әлбәтті мен арны аңа ешіттірмәдім, ауыр болмасын деп. Шол негативлардан әзірек сақлабырақ енді оңай эмоциялар бере тұрған жерлерде көбірек болдық. Һәм бізні іш құтқарды. Сіздің гастроллер бірде тұқталып тұрмады? Жоқ, бірде тұқтатмадық. Іш білән ол шулай ұнытылып, нешіктір ялғанып кетті барсына. Іш бізні шынлап тұрып құтқара. Әр бір кішін шулай құтқара тұрғандарды бөлім. Ал соси эмоциональ кіші ме? Мен бек эмоциональ кіші. Мен өзім тұтырқылы тұтырға тұрышам өзімді кіші янда. Ләкин мен өзім бек ғаділ кіші. Егерде мені юққа ғана дұрыс болмайшы сөзлер айтып рәнжетелер екен, нашар сөз айтылар екен, мен шундый менің көңіліме деген, менің сразу битімде, изімде шағалады бетесі келе. Мен бек эмоциональный кіші. Азы сен ябылған турында да сұрамышы бұлдыра алмын. Сен нешек бұл адымға батыршылық еттің? Нешек өзіңні тәмілі ашаудан мағрум еттің деп айтын? Бары бір көплер мені диетаға отырды деп ойлады. Һәм бек ялғышалар. Мен бек тәмілі ашым. Дұрысын әйткенде, бұл өзімні мәхрум ету бұл әзірәкіне ялғыш фикір. Мұңаршы енді әр бір қатын қыз бетін мен бірінші баламды таптым. Андан соң екінші баланы тапқаш бегірәкті енді кішінің организмі ішлеуі қатлауларына кіші енді жібетімінде тозара, көп қатын қызларға қаз. Мен де өзімді көзге басып қарап тұрайдым, шынды кейфлерім түшейді, кейбітке кірейдім, ілігінде ебірлер аларға өзіңді бітіп кетіресің, көз алына кетіресің бір түрлі, еш шақта көз алына кетіресің, кейім ала баш, барта жейіп шығасың да, ебіріні кейіп қарай башлысың да, һәм сенің кейфің түші, чөнки ол сен ойлаған образға бүтінлей тұры келе тұрған киімдер түгіл. Неужели бұл мен дейіп енді бірай бірде олмышы шығып кетейдім. Азат деп, олбайда енді орттан мені бүйдірге яратмай. Былай мен ана олып кірем, әйде кірегелі барайғалы кейбітке деп өйтләп кіресің, әмінда шоман киім білән киім аласы келмейтін кері шығып кетесің. Тағым болмады енді бұл деп шулай. Шләмәген ішім қалмады дұрысыңын әйткенде. Онда енді бұл интернеттан да қарайсын, массажларға да еріп қарады мен барбір бүтін жерде айталар, правильный питание, дұрыс тұқлану деп мен нәрсе екен бола екен еді, дұрыс тұқлану деп, диета деп ойлайдым. Һәм міне шондай азаплану барбір, азаплану өзіңе ел таба алмау көбік бетінде. Шул вақытта мен Аллах тағала все болды, ярар көбізлерінің қазір деп тиешлі кішісін шығарып, шул тиешлі кіші білен оралашқаннан соң мен бүтін өйбірні башыма кіртіп қарап етмен етем, бүрі сөйлейлер. Әлі тем более бигерек тәйінде ол өзі орысша айткені сопровождать етіп те барғаш,
мен инде бик беләнеп алындым һәм бер атнада минем результатым мен әле утырда беркемгә әйтмим, шыпырт кына йөрдем, ләкин Инстаграмга куя торган фотографиялардан тамашачылар телефоннарымны язып торалар, сез бит ябыгасыз, ничек ябыгасыз, әйтегез, мин башта әйтмичәрәк йөргән, шул сер булсын дип. Ләкин инде соңга сорый торгач, әйтти, тренер әйтә, бу бит монда синнән кала тагын йөзләгән хатын ди. Хатын-кыз ди, шулай әйтеп инде, алар да минем белән бер төркемгә кереп, алар да башта курыктым, булар ябыкмаса, яра мин ябыгам. Алар ябыкмаса нәрсә булар дип бик нык борчылып булган. Аннан соң алар да ябыга башлагач, мин инде мен әйтәм, бу бит төп-дөрес чынлап тора, менә бит аның юлы дип, мин аны тулысынча кирип киттем. Минем арттан инде бөтен гаиләбез иярде. Хәзерге көндә Азат та менә шундый үз-үзеннән канәгать булып, җегет булып йөри. Азат комплиментларын хәзер күбрәк әйтәмсең? Әлбәттә инде. Ул карады, синең всё майларың кимеде. Майларың кимеде. Димәк, сез өйдә майлы, кыздырылган ризыклар бөтенләй ашамыйсыз? Юк, бөтенләй кыздырылган ризыклар без ашамыйбыз. Без ашыйбыз парда пешкән, фольгада төреп пешерелгән, анда суда пешкән ризыкларны бөтенләй ашыйбыз. Балаларыгыз холыклары буенча кемгә ошаган? Икесе ике төрле холыклы. Мин аларны әбисләр, хәтта безгә дә шул бик ошап бетмәгәннәр алар. Әбиләренә күбрәк ошаганнар дип әйтим соң. Кичесе менә минем кайнанама ошаган инде. Кайнанам минем гомер буе җитәкче булып эшләгәч, мәктәп директоры булып эшләгәч, ул инде тәртип ярата. Бер әйтте, всё, бөтенебез аңлыйбыз. Кичем улым нәкъ шундый. Ул Арыслан йылдызлыгында туган, кичкенә Арыслан ул. Менә әйтә, шулай дип, шулай гына була. Аны юмаларга менә матур сүзләр әйтеп, улым, менә чак кына яны юмалыйсың. Менә шундый үз сүзле, үзенең сүзен әйтә һәм дөрес итеп тә әйтеп бирә. Шундый. Алысы инде бик менә нишкә күңелле, бик хисле, бик җаваплы. Безнең кичкәдән җаваплы булып үсте ул. Һәрбер нигә җаваплы карый, һәрбер эшкә. Әгәр дә ул килеп чыкмаса, бик нык борчыла. Менә шундый йомшаграк ансы. Тагы да бәбиеп кайтасыз дип сорауны еш бирәләрдер инде. Бу сорауны бик еш бирәләр. Үзем дә ышана башладым. Белмим, әле әйтә алмыйм. Ничек теләк бар? Теләгем бар, әлбәттә. Балаларыгыз нәрсә белән шөгыльләнә? Мәктәпкә йөриләрме? Балалар бакчасына? Бала алысы инде мәктәпкә йөри, бальный танцы белән шөгыльләнә. Әни, нигә мине шушы бальный танцыга бирдең дип гел әйтә инде. Чөнки шушы бальный танцы ул бик без аны тик биючи булсын өчен бирмәдек. Дисциплинага өйрәнсен өчен, җаваплылык булсын өчен, тәрбия булсын өчен дә бик көчле тәрбия, шуның өчен бирдек. Һәм аннан соң инде без элек яшәгән җирдә бүтән кружокларга бирә торган, сәнгать буенча бирә торган бер җирдә юк иде. Шуңа да мин аны бирдем. Аннан соң күченеп киткәч тә шул тренерлар белән без дәвам иттек. Хәзер елдан ел катлаулана, авырылана. Хәзер иченә инде уже җиңәм дигән ни керде, хис керде. Һәрбер тренировкага барганда, һәрбер шушындай ярышларга барганда инде аның ичендә безгә кычкырып әйтмәсә дә, мин бүген урын алып кайтырга тиеш, мин җиңеп кайтырга тиеш дигән теләк белән барганым беләм. Әле андый урын булмаса, бик нык нитә үз-үзенә нишләп килеп чыкмады соң бу, шулай әзрәк үзен үзе битәрләп тә ала инде. Кичкенәсе балалар бакчасына йөри инде. Әле андай зур кружокларга йөрмибез, хәтта абыйсы үзе йөргән шул бию буенча йөрттерәсе килә. Аларда иҗат кешеләре, сезнең юлыгызны дәвам итүчеләрен күрәсезме соң? Минем уйлавымча, безнең профессия иң кызыклы профессия. Мондый профессия бүтән юк. Һәм иң рәхәте, иң авыры, иң җаваплысы, иң яхшы түләнә торгандыр дип уйлыйм мин үзем өчен. Мин һәр вакытта рәхмәт әйтәм. Һәм балалар безнең шушы өлкәгә кирип китсәләр, мин каршы килмәячәкмен.
Чөнки бу шунап торып һәр вакытта да эзләндерә торган, һәр вакыт алга бара торган шундый шөгыль, шушы шөгыль белән китсәләр, мин бик шат булырмын. Үзегез көнтөнештә гастрольләрдә дип әйтәсең, тәрбия эше белән кем шөгыльләнәсең? Менә бу мәсьәлә инде миңа аз гына авыррак, чөнки шунап торып балалар безнең калалар, безнең калагына тәрбияләнәләр, безнең калагына үсәләр. Безнең балабызны, ләкин минем күңелем бик тә тыныч, чөнки безнең балабызны караучы кешеләребез бар, ярдәм итүчеләребез бар, 100% ышана торган. Шуңа күрә бу авыр булса да, мин инде менә шушындай яхшы кешеләр булганга күрә риза булып барам инде үзем эшкә. Әгәр дә сиңа өйдә утырырга туры килсә, Азатның бер үзең генә гастрольләргә җибәрер идең? Дөресен әйткәндә, ул башта үзе генә йөреп карады. Мин балалар белән утырган вакытларым булды. Аннан соң инде без бергә эшли башладык. Дөресен әйтәм, минем характерым буенча тыңгыз кеше. Мин өйдә утыра торган кеше түгел. Менә була бит шундый хуҗабикәләр, өйдә төнесен пешереп, җыштырып, балалар белән генә шөгыльләнеп. Бу бик әйбәт. Мин андый кешеләргә бик сокланып карыйм. Бу кешеләр бик сабыр, чыпчын хуҗабикәләр. Ләкин мин характерым буенча, кичкенәдән килгән характерым буенча мин һәр вакытта эшләргә яратам. Мин өйдә бетерим, наверное. Бетерим, минем характерым андый түгел. Алсу, ә син усал була аласыңмы? Әлбәттә, мин үземне русча әйткәндә справедливый усал дип саныйм. Бар явыз усаллар, әйбәт. Мин үземне явыз усал дип санамыйм. Гадел усал. Гадел усал дип саныйм. Мин аны, минем якыннарым бу турыда бөтенесе дә белә. Чөнки икебездә без теге ничек әйтим соң инде, булай гына килеп бирсәк, мөгаен аиләдә бармас иде тулысынча, эштә халык алга бармас иде. Барбер бер усал кеше булырга тиеш. Кемдер тотып тора торган. Ул һәрбер нәселдә бар инде. Безнең нәселдә мин дип әйтмим. Ләкин строгость дигән әйбер бар, мин ул әтидән күчкән миңа. Димәк, әтең синнән дә усалрак. Әти безнең Мин иң усалы түгел дигәч әйтәм инде. Әти минем, безнең әти, безнең күзенә генә карыйдык. Күзенә карыйдык та бөтен сүз аңлашыла иде. Азат усал була аламы? Азат усал була белә малайларга. Малайларга мин әйтеп куям. Мине кайчакта ул үзе дә шулар кебек балачак кебек булып бетә. Мин инде сәгатьне карагыз, әйсә малайларга әйт, ятарга вакыт дип инде әйтешкә, ул шундый усал итеп куя, ләкин ул мин аны беләм. Усалланган вакытларында күрсәтергә тели ул, ләкин аның күңеле усал түгел, мин аны беләм. Гаиләдә син усалрак булып чыгасыңмы? Юк, андый мине теге усалланып бирим дигән сүз, мин гаиләдә усал түгел, икенче сүз әйтергә кирәк монда. Гаиләдә җитдирәк мин. Мин гаиләдә җитдирәк. Азат ул икенче төрлерәк, ул әзрәк кенә хыяллырак, әзрәк кенә җирдән йөрмәскә дә мөмкин. Кайчакта мин аны җиргә төшереп утыртам, Азат бит алай түгел. Менә булай, ул үзенең хыялындагыча уйлый. Ә мин реаль тормыш буенча уйлыйм. Алай түгел дип әйтәм, мин шулай. Нәрсә синең ачуыңны китерә ала? Минем ачуны китерә дөрес сүз сөйләмәгән, ялган. Мин һәм мәсәлән, яла ягу минем ачуны китерә, бик нык мин усалланырга мөмкин. Мин аны усалланып, ничек әйтәләр, русча әйткәндә доказать әйтергә мөмкин мен. Менә шундый әйберләр, яла ягулар тормышта булды. Яла ягу түгел инде, дөрес сөйләмәү әйберләре булды артистлар арасында. Мин үземнең сүземне әйтеп, барбер үземнең фикеремне белдердем. Димәк, шоу бизнеста конфликтларга кергәнең булды. Алай зурлап конфликтларга киреп йөргәнем булмады, ләкин минем күңелемдә калган бер хәл булды. Мин ул хәлне әлбәттә инде теге без аны үзебез генә әйттек тә, шуның белән тәмам иттек, зурлап йөрмәдек. Бер артист инде
минем бала турында, ололуым турында шундай дөрес булмаган информациялар сөйләп бергәч, ул шулай ул булай дип әйткәч, мин моны ишеткәч, миңа бер дә рәхәт булмады. Бигрәк тә әле без ул вакытта бала 1нче класста гына укыйды. Без юк, бәлки инде теге булгандыр, ниләре дә, ялгышлары да булгандыр, бәлки монсы да килеп бетмәгәндер 1нче класста, бәлки дәресендә ул тиешле дәрәҗәдә хәзерләнмәгәндер. Бу безнең гаеп, ләкин кемнәрнеңдер шул безнең өлкәдә кешенең чатларда безне сөйләп, безне осуждать итеп утыруын мин бер дә кабул итә алмадым. Һәм ул кешенең үзенә туп-туры шалтыратып әйттем. Син алай эшләргә тиеш түгел, чатта бит үзең генә түгел, бик күп кеше утыра, бик күп артистлар утыра. Синең дә балаң үсә, андый әйберне ишетү миңа бер дә рәхәт түгел дип, үземне бик каты итеп үпкәмне белдердем. Әмма конфликт шуң белән тәмамландым. Әмма сез бүгенге көнгә кадәр ул кеше белән сөйләшмисезме? Юк. Исеме? Генә Шәрбҗанова. Сөйләшмибез. Хотя без бергә укыдык. Менә минем күңелемдә ул бик күп үпкә калдырды, бик авыр юшкын калдырды. Чөнки без бер өлкәдәге кешеләр, артистлар алар, гаебем бардыр, мин бер сүз әйтмим, гаебем бар, ләкин аны уртага чыгарып, алай итеп сөйләү дөрес эш түгелдер дип саныйм. Ул ондай мәгълүматны каян алгансың? Үзе уйлап чыгарган булып чыгамсың. Мәгълүматны каян алганын төгәл әйтә алмыйм. Ләкин бу мәгълүмат түгел булды инде. Бик ошамады шулай эшләүләре. Һәрбер кеше үзенең баласын якларга тиеш, инде инстинкт буенча да. Һәм мондай әйберләр безнең өлкәдәге кешеләргә сөйләп йөрү бер дә дөрес түгел. Чөнки без гастрольләрдә йөри торган кешеләр. Безнең андай хәлләр булырга мөмкин, мин бит юк димим. Ләкин аны башка чит кеше сөйләсә, безне аңламаган кешеләр сөйләсә, мин аңлар идем. Бу кеше белми сөйли инде дип. Ләкин безнең өлкәдәге кешене, безне бетерү максатыннан алай сөйләү миңа ошамады. Коллегаларыгыз арасында дусларыгыз бармы соң? Чын дусларыгыз? Бар. Дусларым бар. Мин бүтән артистны да яратам, хөрмәт итәм. Менә бу хәллә булмас иде, бу очракта андай теге тискәре карашында булмас иде. Ул тискәре карашны үзе чыгарды. Башка артистларны мин бик хөрмәт итәм. Бүтән өстендә иҗатларын карап барам, кызыксынам. Һәм менә бу безнең декабрь аенда әни белән булган хәлдән соң мин бик күп артистларның карашым тагын да уңайга үзгәрде. Мин хәтта бик игътибар да итмәгән артистлар булды инде, бит бик әле якты янмаган артистларның да безнең өчен тырышып йөрүләрен, янып килүләрен күргәч, мин аларга карашым бик яхшы якка үзгәрде. Һәм минем бик якын чын дусларым да бар, әлбәттә, эстрадада. Берсен әйтсәм, икенчесе үпкәләр кебек. Ләкин минем үзебезнең артистлар, мин әйтәм, дус икән, ярдәмчел икән. Шоу-бизнеста дуслык бар дип әйтә аласың инде. Шоу-бизнеста чын дуслык булмаса да, ярдәмләшү дигән әйбер бар. Алсу, синең өчен иҗатта иң катлаулысы ул нәрсә? Иҗаттамы? Алай катлаулы әйберләр юк инде. Җырны әзерләү процессы катлаулы безнең өчен. Чөнки без инде хәзерге вакытта җегетләр иҗат итмәсләр инде, конечно. Аранжировщиклар, яхшы аранжировщиклар белән эшләргә тырышабыз. Аларны эзләп табулар, аларны тотулар. Һәрбер артистлар тилмерәләр, хәтта бик зур йолдыз артистларыбыз да, дип әйтим инде, бик зур артистларыбыз да артларынан йөриләр. Иҗат кешеләр бит инде алар, аларны аңлара була. Һаман шул бер һаман шул бер нидә утыралар, бүлмәдә утыралар, аларга алып менә шул моменты гына алла дип белим. Булай әллә нинди авыр түгел инде. Яхшы җырын тапсаң, менә шул. Сезнең тамашачылыгыз ул күпчелек кемнәр? Яшьләрме, олы яшьтәге кешеләрме? Безнең тамашачылар элек өлкән кешеләр иде. Өлкән кешеләр иде.
бер заманны безнең балалар, безнең җырларны кичкене балалар тыңлый башладылар. Безнең концертка киләр әбиләр, әниләр, өлкәнрәк һәм аныклар илгәндә кичкене бәбиләр белән киләләр инде. Үзебездә аңламыйбыз инде, урта яшьтәгеләр, үзебезнең яшьтәгеләр әз килә. Ләкин без бу турыда уйладык та, бик озак уйладык, нишләп моны төзәтергә кирәк бит, ничек эшләргә. Һәм инде без үзебезнең аранжировкаларны, шушы безнең аранжировщикларыбыз белән инде кызыклырак итеп, тагын да үзебезнең яшьләргә туры килә торган итеп эшли башлагач, безнең буын килә башлады концертларыбызга. Һәм менә Аллага шөкер, соңгы вакытта инде бүтән төрле буын да бар. Их шатландырганы безнең шушы кичкене балаларның килүе. Һәм безгә көн сайын видеолар җибәрәләр, ничек безнең җырларга кушылып җырлыйлар, бийләр, менә теге бишектә бәбәйләр ничек безнең җырга силкенә башлаганнарын. Кайбер әтиәниләр инде балалары әле вообще менә кичкене генә инде. Менә без сезнең балабыз сезне ярата. Мәйтәм, кайсын балагыз? Андый әле концертларга йөрлек түгел, бишек баласы. Балабыз яраткач килдек дишеләр дә бар. Менә шундый булуы безгә инде бик шатландыра. Яратканы җырын дуэт итеп башкарасыз килмәгән идем. Баштан бу җыр безнең икебезгә дуэт өчен язылып бирелгән җыр булды. Без аны дуэт өчен әзерләдек. Аранжировкасында хәтта икебез өчен әзерләделәр. Ләкин менә аранжировка биргән вакытта Азат аны үз тавышы белән биргән булган. Азатның үзенең айрым тавышы югарырак, безнең икебезнең тавыш ул әзрәк тональность түбәнрәк. Карыйм менә концерт вакытында распевкалар була бит инде концерт башланып киткәнче. Азат инде шушы җырны җырлап тавышын кили. Тыңлап йөрдем дә мин аңа әйттем, Азат, мин бу җыр дуэт өчен түгел, син моны үзең генә башкарырга тиеш дип, мин ул җырны аңа бердем һәм уйлыйм мин ялгышмаганмындыр дип. Чөнки бу җыр нәкъ менә шушы җыр аша тамашачы Азатны күреп алды, күтәреп алды. Әгәр дә дуэт итеп җырлаган булсак, бу җырны алай ук без бәлки ачып та бетерә алмаган булыр идек. Шуңа күрә бу җыр Азатның үзенең җыр бит кешене ача менә. Һәрбер артистның бер җыры була. Һәм менә шушы яраткан җыры да Азатның үзенең җыры булды дип әйтсәк тә буладыр дип уйлыйм. Алсу, мин сезгә бары тик иҗади уңышлар телисем килә. Алда сезнең уртак хит-җырларыгызда, син җырлаган хит-җырларыгызда булсын. Барысы да яхшы булсын. Амин. Бик зур рәхмәт. Алла бирсә, бу ел борчуларсыз, мәшәкатьләрсез, яхшы хәбәрләрдән генә торган уңышлы ел булсын дип теләп калам. Үзебезгә дә һәм тамашачыларга да бик зур рәхмәт. Безне шулай зурлаганнары өчен, күтәргәннәре өчен, ярдәм иткәннәре өчен. Киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт.